Тиздән Галиаскар Камал театры сәхнәсеннән үзләренең матур эшләре белән телгә кергән Әлмәт театры спектакльләрен карау мөмкинлеге туарга тора. Бу турыда тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студияга театрның директоры Фәридә Исмәгыйлеваны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Фәридә ханым. Исәнмесез, хәерле көннәр. Әлмәт театрының республика күләмендә вакыйга булып тәфсилләрлек спектакльләр куюына без инде күнегеп беттек бу айме. Монда сез ничек уйлыйсыз? Нинди фактор төп рольне уйный? Сез нефтчеләр янында якынрак булуымы ул? Әлмәтләрнең театрга мөнәсәбәте аерым булуымы әле башка бер фактормы монда? Әлмәт театры бит инде ул элек-элекедән менә безнең театрыбызга шушы елны 20 мартта 80 яшь тула. Элек-электән менә мин кичкенә чактан бирле үзем Әлмәт театры йогынтысында үскән кеше буларак, ул шул кадәрле көчле театр иде, аның шундый көчле артистлары бар иде, шул тамырлар нык булганга дип исәплим мин үзем беренче чиратта. Аның тарихындагы режиссерларны гына әйтеп үтү җитә, Гали Хусаинов. Менә мин ул вакытта бөтен премьераларны карап бардым. Ул 6нчы рейд Әлмәт театрының дип әйтәбез. Аннан соң Закепа Туишева исемнәре. Һәм артистлардан Дамира Кузаева исеме, Луиза Султанова, Луиза апага шушы көннәрдә 80 яшь тулып үтте. Камила абый, ул инде легендалар бит ул. Әлмәт театрының легендалары да бар. Һәм алар безнең белән бергә эшләп торалар, иҗат итәләр. Һәм без яшь көчләр туплый алдык соңгы 15 елда театрыбызга. Менә алар шундый да ныклы булып килеп, бер ташкын булып килеп керделәр театрга. Шуның белән без инде ниндидер үсеш кичерәбез. Әлмәт театры Казан тамашачыларын нинди спектакльләр белән сөендергә җыена? Әйбәт спектакльләр белән, әйбәт спектакльләр. Бу ике спектакль Гаяз Исхакыйның ул әлләммәгән инде әсәре буенча эшләнгән инсценировка инде бу. Икенчесе Туфан абый Миннуллинның Ат карагы спектакле. Ул әлләммәгән идене без инде алып килдек Казанга 2 мәртәбә. Аншлаклар белән карадылар Казанлылар. Аншлаклар белән карадылар Казанлылар, Аллага шөкер. Әле мин Салават Зәкиевичнең әйткән сүзләрендә хәтерлим. Әле ул миңа яңадан да шалтыратты. Ничек гаиләмне алып килим икән, тагын кайчан кайда сезне күреп була дип өйләнмәгән иде буенча. Миңа аның бәясе шулай ук бик кыйммәтле, чөнки ул абсолют театраль кеше икәнен беләм мин аның. Һәм аннары Нәүрүз фестивалендә уйнадык узган ел. Хәзер инде менә гастроль кысаларында алып киләбез. Айдар Җаббаровныкы икесе дә спектакльләр өйләнмәгән иде дә, Ат карагыда. Ат карагы әле беренче тапкыр килә Казанга. Менә бу спектакльләрне берничек тә калдырырга ярамый Казанлыларга да, кунакларга да. Шуңа күрә мин инде бик үтенеп тә сорар идем, һәм гомумән чакырыр да идем, һәм гомумән әйтер идем, киңәш итәр идем. Буларны калдырмагыз сез, кая бармасагыз да бармасыз, ул көннәрне мәләкәм безгә килегез. Фәридә ханым, менә Айдар Җаббаровның сез әйткән Ат карагы шулай каршылыклы фикерләр тудырды, әйме? Әлбәттә, бөтен кешегә ярап булмый, ләкин бу чакта сезнең фикерегезне беләсем килгән. Минем фикер уңай. Үзебез куйгач ничек минем каршылыклы фикерләр бәхәстә генә туа, хакыйкать шулай бит инде. Шуңа күрә каршылык булуы мөмкин. Әмма ләкин мин бүгенге көнгә гел гаҗәпләнеп туя алмыйм инде хәзер. Менә дигән кебек нәрсәне дә хәзер берәү гел бөтенләй кабул итмәй башлады. Шул хәтле бәрелеш, кискен бәрелеш. Бер чиктән икенче чиккә бит айпылыш бар. Инде менә шушындый әйбер, әмма ләкин Ат карагы мәсьәләсендә ул булайрак тора инде. Ат карагын Туфан абый бит инде 80нче елларда язып, ул Камал театрында күпмедер барып, төшеп калып, әйе, мин аны сораштым, Камал артистларыннан менә Илдар абый Хайруллинны да сорадым, Шәүкәт Биктимиров булган төпрелдә, әмма ләкин бармаган. Аның сәбәпләре дә күптер инде. Бөтен нәрсәдә гел уңышлы гына була алмый бит инде андый берләр. Әмма ләкин Туфан абыйның кулы тигән һәр нәрсә ул инде, мин әйтәм, сыйфат билгесе белән иде. Шуңа күрә Туфан абый бит инде ул бит үзе дә бу Шәкүр Карак тарихын архивларда өйрәнеп, менә бик күп утырып, бик шулай язылган әсәр ул. Әмма ләкин бүгенге көндә аны режиссер күпмедер үзгәрешләр кертергә, үзгәрештә дип әйтмим мин. Яшьләр күзлегеннән карарга кирәк. Ниндидер менә заман чалыштырган, ниндидер шундый элементлар кертергә кирәк тапкан икән, димәк ул шулай килеп чыкты. Спектакль бик матур бара, сүз дә юк. Ул шундый 13 егетнең энергетикасы бит анда бер хатын кыз да уйнамый бит ул спектакльдә. Шуңа әйтәм инде, Ат карагының каршылыклы фикерләре булыр аның. Нигә менә нәкъ гел Туфан абый чагына түгел ул дип. Гомумән тарихында үзгәртелде дип тә мин хәтта санамыйм. Шул банда тарихы, ул банданың нәрсә белән язмышын төгәлләгән билгеле. Тарихтан 26нчы елда Совет власти карары нигезендә атылалар бит инде алар. Күбесе һәм шул
кептен шәкүрде. Туфан абының рухшат булып атагандыр. Чөнки Туфан абый бит сезнең театр өчен ят кеше түгел ул. Аның премия алуы да сезнең театрдан булды. Сез аның башка спектакльләрендә куйдыгыз. Шуңа күрә монда миңа калса аның рухшат була торгандыр дип уйларам. Ой, мин дә аның өчен шат. Сүз дә юк. Туфан абый белән дусларык барыбыз да. Әлмәт театр үзегез әйткәнчә быел үзенең юбилей елына керде, әйме? 5-7 премьера күрсәткән Әлмәт театры быел әзрәк кенә серләрен ачып күрсәтәсезме? Нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Менә бу көннәрдә башланды яңа спектакль. Өстендә эш Александр Далматов куя. Ул куя кино спектакль. Бу безнең өчен яңалык. Мондай жанр юк иде бит әле. Ни өчен шулай булды? Чөнки ул Фәхрине үтереп ташладылар романын язды Равил Сабыр. Ул конкурста катнашып журналга бит инде җиңде. Пьеса язды менә хәзер. Хәзер бергә эш бара драматург белән бергә режиссерның хәзер менә кино съемкалары өлешен башлыйбыз. Роман кысаларында гына әйберне бер спектакль генә сыдырып бетерү мөмкинлеге булмады. Шулай төзелгән ул әсәр. Менә шуңа күрә Саша белән сөйләштек тә, мин мөрәҗәгать иттем, әйтәм, Саша, әйдә менә шундый эксперимент ясыйбыз. Менә синнән булыр ул дип. Аллага шөкер, хәзер инде кемнәр куячагы да билгеле, кемнәр эшләячәге дә билгеле, артистларыбыз да билгеле. Март аенда премьера булыр дип көтеп торабыз. Бу беренчесе, икенчесе Казакъстаннан киләчәк Алибек Әмирбек улы дигән яшь режиссер. Мин аны Казакъстанда узган ел халыкара фестивальдә күреп кайтып, аның эшен Дон Кихотны карадым. Мин гашыйк булып, аны чакырып кайткан идем. Ул килергә җыена менә март башыннан Ркаил Зайдулланың хан һәм шагыйрен куябыз без аның белән. Һәм аннан соң Илгиз Зәйниев көтелә, һәм аннан соң тагын бер комедия көтелә. Менә шулай эшләп торабыз, Аллага шөкер. Субханалла, планнарыгыз зурдан, алар тамаша шатаган булсыннар. Тамашачыларыбызга табыркат исезләрне төшерсәгез иде, үзегезнең гастрольләрнең вакытын. Бик рәхәтләнеп, хөрмәтле тамашачылар, Әлмәт театры спектакльләрен күрми калырга һич ярамый дип әйттем һәм шуны кабатлыйм. 18 февраль ул әле өйләнмәгән иде. 19 февраль дүшәнбе ат карагы. Рәхим итегез, без сезне көтәбез. Рәхмәт. Җавапларыгыз өчен исәнлектә күрешик. Рәхмәт сезгә, Виктор.